Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Бүгін 17 ноябрь жұмға кін һәм атна информацион программасы. Студияда Гүлназ Гатаулин эшле. Хәерле кич исәнмесез. Һәр вакыттагыча сезне район күләмендә булып узган вакыйга хәбәрләр белән таныштырырбыз. Иртәгә район мәдәният йортында 2017 елда басу кырларда армый-талмый хезмәт куйган игенчеләр хөрмәтләнәчәк. Алар арасында Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесенең Килдебәк бригадасы җитәкчесе Хәлим Касыймов та бар. Теманы Гөлназ Вахитова дәвам итә. Хәлим Касыймовның авыл хуҗалыгы өлкәсендә 30 елдан артык эш тәҗрибәсе бар. Хезмәт биографиясын 1985 елда башлап җибәргән. Соңгы елларда җитәкче вазыйфаларын башкара. Моның белән бер рәттән агроном да ул. Мин үзем 1985 елда шушы Килдебәк урта мәктәбен тәмамладым. Аны тәмамлаганнан соң инде шушы колхозда, үзебезнең колхозда комбайн ярдәмчесе булып хезмәтемне башлап җибәрдем. Аннан соң инде ул елны мин армияга киттем, армия сафларында хезмәт итеп кайттым. Аннан кайткач яңадан шушы үзебезнең туган колхозга эшкә килдем инде. Мин төп башта инде эшне башладым. Слесарь булып барып та ремонт бригадасында бер ел эшләгәннән соң мин инде шушы колхоз тәкъдиме белән Сабаның Сопотули баталайны вакытта шунда комбайнер, тракторист профессиясе алып чыктым. Аннан соң аны бетергәннән соң инде шушы туган колхозыбызда тракторда эшләдем 4 ел. 4 елга тракторда эшләгәннән соң мин авыл хуҗалыгы техникумына укырга кирдем. Анда 2 ел ярым укыганнан соң инде яңадан шушы туган колхозыма әйләнеп кайттым. 1 ел инде экономист плановик булып эшләдем укып бетергәч. Аннан соң үзебезнең шушы туган колхозда күп еллар инде менә шул 2091 елдан алып инде бригадир булып 91 елдан алып инде 2007 елга хәтлек бригадир булып эшләдем. Шушы туган колхозыбызда инде. Аннан соң инде монда безнең агрономыбызны җитәкче итеп кую сәбәпле, аннан соң агроном булып эшләдем 2009 елга хәтлек инде. 2009 елдан безнең инде җитәкче алышында да аның урынына мин калып Октябрь хуҗалыгында 2009 көзеннән алып инде 2012 июнь аена хәтлек инде директор булып эшләдем. Октябрь хуҗалыгының ул вакыттагы Октябрь хуҗалыгының инде. Аннан 2012 елдан соң эшемә дәвам иттем бригадир булып. Соннан яңадан безнең инде колхоз 12-нче, шул 13-нче, 14-нче елларны 13-нче елны кушыла башлады инде. Юлбат авыл хуҗалыгы белән бергә эшли башладык без. Ул Юлбат хуҗалыгы булып инде Килдебәк бригадасы булып. Анда мин инде шул яңадан агроном булып эшемә дәвам иттем. Менә 2014 елның март аеннан инде яңадан шушы Юлбат хуҗалыгының Килдебәк бригадасында управляющий булып эшлим бүгенге хәтлек инде шушыны башкарам. Шул ук вакытта инде агроном эшендә алып барам үзебезнең хуҗалыкта. Җиргә карата булган мәхәббәт ырлыклары аның күңеленә кечкенәдән салына. Башка һөнәр иясе булуымны күз алдына да китереп караганым юк ди. Әти Хомырбый колхозда тракторист булып эшләде, әни сыер савучы булып эшләде инде безнең. Шуңа күрә инде күңел яшьтән әти белән тракторда эшләп үстем. Шуңа күрә күңел авыл хуҗалыгына тартты, читкә чыгып китәсе килмәде. Мин дә мәктәпне бетергәч юкара кирип караган идем. Радиотехник буларга, күңел авылга тартты. Армиядан соң кире шавылыбызга хуҗалыгына әйләнеп кайттым. Авырмы бүгенге көндә менә җитәкче булып эшләү? Җитәкченең эше авыр җирләре дә бар. Инде менә бу Саба системасына кирип эшли башлаганчы, менә хәзер бүгенге көндә бергә эшлибез. Алар белән кирип эшли башлаганчы бик авыр алып бару хуҗалыгын, инде ул хуҗалыгының шагыры хәзерге вакытта инде менә Саба хуҗалыгы белән Саба белән бергә эшләгәндә, берлектә эшләгәнлек белән алай авыр түгел җитәкче өчен. Ярдәм истәге җитәкчеләрдән менә Кавша Хулстан инде һәр вакыт безнең инде ярдәмен тиеп торабыз. Безнең һәр вакыт барлап, карап дигән шикелле бөтен нәрсәне итеп тора инде Кавша Хулстан рәхмәт инде. Аны белән эшлибез. Зиннур Дәүләтне эшкә бергә эшлибез. Шуңа күрә инде хәзер алай авыр түгел.
Халим Касымов җитәкләүче Килдебәк бригадасында 95 кеше эшли. Терлекчелек өлкәсендә 1016 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуның 390-ы савым сыеры. Кышкы чорга 11 000 тоннадан артык азык әзерләнгән. Хезмәт хаклары да яхшы. Продукция җитештерүгә карап 10 000-нән 18 000 сумга кадәр. Бу бригадада 3368 гектар майданда чәчүлек җире бар. Киләсе елга 1790 гектар майданда бөртекле, 1550 гектар майданда терлек азыгы культуралары чәчеләчәк. Мөмкин дә инде барлык бөртеклек узаклы культуралардан җыйып алдык. 50 сентнер уңыш җыйып алдык. Бу инде бик югары күрсәткеч безнең хуҗалык өчен. Андый еллар бик сирәк кенә, мин белгән елда да берәр генә булгандыр. Ел бик уңышлы килде авыл хуҗалыгына. Убарка вакытларында ул хәтлек авырлыклар күрмәдек. Безгә инде табигать шартлары да оңай килеп торды быел, начар булмады. Ну, шулай да менә тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм инде, шул Саба хуҗалыклары бергә эшләгәнлек белән, бергә Саба җәмгыятендә эшләгәнлек белән аларга туры килмәде. Һәр нәрсәне бергәләп эшләгән чиракта инде, шуңа күрә матур көннәрдә, аяз көннәрдә игеннәрне дә җыйып алдык. Аларны эшкәртеп, киптереп, урнаштырып, салып та куя алык инде. Менә шул игер буенча. Гаилә хәленә килгәндә тормыш иптәше Рауя ханым белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Хезмәтне сөеп, гаиләне кадерләп яши белә героебыз. Теләге бәйрәм шатлыкларының уртак булуы. Барлык үзебезнең хуҗалыкның, менә шу Сакпы Юлбат хуҗалыгының, үзебезнең бригаданың, Килдебәк бригадасының барлык хезмәтчәннәрен шушы авыл хуҗалыгы бәйрәме белән тәбрик итәм. Аларга саулык, сәламәтлек, уңышлар теләп калам. Авыл хуҗалыгы тармагы районның табыш китерүче төп юнәлешләренең берсе. Һәм бу өлкәдә хезмәт куючыларны тәбрикләү, хөрмәтләү матур традиция буларак дәвам итә. Бәйрәмгә игенчеләребез һәм шушы тармакта эшләүчеләр нинди уңышлар белән килде икән? Бу хакта район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Шәйхулла улы Хәсән биргән интервьюда. Без иртәгә районыбызның игенчелек тармагында йомгаклау җыелышы үткәрәбез. Бу инде безнең традицион шарашу игенче механизаторларыбыз белән ел дәвамында бу беренче рәттә игенчелек тармагында эшләр тамамланган бәйле, эшләр тулысынча тамамланды игенчелек тармагында һәм инде чыннан да йомгаклар ясап игенчелек өлеше буенча эшләгән эшләребез буенча сөйләшеп китәргә мөмкинлек бар. Бу уңайда инде әйтеп китәсе килә шуны, тулаем алганда игенчелек тармагында үткән 2017 ел уңышлы килде дип саныйбыз. Чөнки гектар уңышы, 1 гектардан без 38 центнер уңыш җыйнап ала алдык район буенча. Бу соңгы елларда иң югары күрсәткечләрнең берсе. Терлекләргә мул итеп, терлекчелек культураларыннан, азык культураларыннан җитәрлек күләмдә силос, сенаж, барлык төр азыклар җитәрлек күләмдә әзерләнде. Бу уртача туры килә безнең бер шартлы терлеккә 48 азык берәмлеге. Бу шулай ук инде ел ярымлык терлек азык запасы дигән сүз. Инде тукталып китсәк, елның килешенә, чыннан да безнең игенчелек тармагы инде ул беренче рәттә табигать шартларына нык бәйләнгән. Язның килеше ул салкынчарак булды, явым-төшемнәр белән. Бу уңайдан инде без инде шушы табигать шартларына яраклашып эшләргә тырыштык. Яңгырлы көннәр һәм инде температураның түбән торуы үсемлекләрнең үсү чорын, вегетациясын озынайтты һәм инде барлык игеннәр, азык культураларда алар соңгырак калып өлгерделәр һәм кояшлы көннәр әзрәк булды. Шуңа күрә урып җыю эшләре дә соңрак башланып китте. Бүтән еллар белән чагыштырганда, әйтик, без алдагы елда 2016 елда урып җыю эшләрен 15 августка ук төгәлләгән идек кайбер хуҗалыклар. Инде елгысы елда урып җыю эшләре соңрак башланып китте. Әле 15 августта без урып җыю эшләренә төп эшенә кирип кенә китә алдык. Шуңа да карамастан, урып җыю эшләре без бу безгә инде димәк эшләрне ныграк та тизрәк оештырырга дигән фикердән чыгып инде соңгарак калабыз дип ныклабрак оешты районыбызның барлык игенче механизаторлар. Шул сәбәпле инде без бу уңайдан урып җыю эшләрен 20 сентябрьгә төгәлли алдык. Барлык механизаторларыбызның эш күрсәткечләре урып җыю эшләре барышында яктыртылып килде. Ярыш экраннарында районның төрле бу телевидение, газеталарда чагылдырылып килде
Һәм инде бу күрсәткечләр буенча менә бүгенге йомгакта без аларның исемнәрен атап, тиешле аларга каралган премиялар дип әйтгәндә кызыксындыру чаралары буенча безнең район шартлары эшләнгән, шуның нигезендә без аларны билгеләп китәчәкбез. Аларның алдыңлар безнең быелгы елда бик күп, чөнки уңыш да мул, урып эшләрнең күләме дә күп булганлыктан, әйтик, бер генә мисал, бүтән елларны безнең 20 мең центнер ашык тутыра торган комбайнерлар берәү-икәү генә буладыр иде. Быелгы елда безнең комбайнчыбыз 30 мең центнер чиген узып китте, 15 комбайнер 20 мең центнердан артык ашык суктырып ала алды. Яңадан да инде республика күләмендә ярыш шартлары булдырылган инде президент тарафыннан 200 алдынгы урып җыючыларына катнашкан комбайнерларга йомаклар ясап, шулай ук 100 мең сум күләмендә премия каралган инде. Безнең районнан 5 механизатор бу премияга лаек булды. Аларның да һәм башка механизаторларыбызның да инде ярыш шартлары буенча якын килеп эшләгән күп механизаторлар булды. Әмма ләкин премия саннары чикле булганлыктан без инде калган безнең механизаторлар санда үтеп бетә алмадылар. Тулайым алганда безнең хуҗалыклар быелгы елда әйтеп китәр идем, оешкан үстә барлык эшләрне башкарып чыктылар. Бик күп материал чыгымнары сарыф ителде билгеле бу эшләрне башкарып чыгарга. Хуҗалыклар алдагы 2016 елда уңышның түбәнрәк булу сәбәпле, тирлек азыгы да әзрәк булу сәбәпле безнең запаслар әзрәк калган иде. Быелгы елда 2017 елда без шушы шартларны исәпкә алып эшләдек. Ашамалар күбрәк сатып алынды. Әйтик, 2016 елда без 1 гектарга 52 килограмм башлама киткән булсак та сиртишмәтләрдә, инде 2017 елда кредитлар исәбенә һәм хуҗалыкларның үз акчалары исәбенә бу күрсәткеч район буенча 82 килограммга кадәр артты. Бу исәпкә инде без менә шушы иген культураларның уңышын, тирлек азык культураларның уңышын арттыра алдык. Һәм инде калган барлык агротехник чараларны тулы дәрәҗәсендә кулланып, шушы күрсәткечләргә ирешергә мөмкин булды. Һәм инде билгеле әйтеп китәргә кирәк, җәйнең икенче яртысында яуган явым-төшемнәрендә моңа безнең үсешкә уңышның тәэсире бик уңай булды. Шулай итеп без менә шушы әйтелгән саннар буенча тиешле күләмдә үзебезгә планлаштырылган икмәкләрне уңышларны җыйнап ала алдык. Һәм алар инде шушы быелгы елның үзенчәлеге тагы шунда нәрсә дип әйтеп китәргә кирәк инде. Быел ил буенча да, республика буенча да уңыш мул булганлыктан икмәк бәйләре чагыштырмача арзанрак, чөнки без базар шартларында яшибез. Шуңа да карамастан без инде булган икмәкләрне тулысынча урнаштырдык. Төрле әҗәтләрне кредитларны түләргә, алган техникаларга түләүгә, халыкка бирергә җитәрлек күләмдә орлык салынды һәм инде алдагы елга күбрәк запас тупланып куелды. Яңадан да безнең бу эшләрне эшләгәндә барлык без механизаторларыбызга таянып эшлибез билгеле, белгечләребез, җитәкчеләребез зур тырышлык куеп эшләделәр. Барлык эшләрне оештыруда быелгы елда ветераннарыбыз актив катнашты. Алар сыйфат комиссияларында чыктылар, кызыксынып тордылар. Аларга бик зур рәхмәт. Барлык безнең районыбызның ветераннарына бүгенгесе шушы бәйрәмнән чын күңелдән тәбрикләп китәсе килә. Аннан соң да инде барлык безнең җитәкчеләребез район хакимияте белән без тыгыз элемтәдә шушы эшләрне оештыруда аларның бик таянып эшлибез. Алар безгә бик зур ярдәм күрсәтәләр. Район хакимияте башлыгы Рәис Нургалиевичка бик зур рәхмәт. Һәм дә инде барлык бүгенге бәйрәм белән барлык безнең авылыбызның, районыбызның авыл хезмәтчәннәрен, механизаторларын чын күңелдән тәбрик итәм. Аларга исәнлек, саулык, иминлек һәм алдагы елларда зур уңышлар теләп калам. Тимершык авылында яшәүче Фавризә әби Аскадилованың язмышы бик гыйбрәтле. Аның өлешенә тигән гомер юлы тоташ сынаулар белән үрелгән, әмма рухының көчле булуы аңа сынарга ирек бирмәгән. 15 ноябрьдә Ак әби 90 яшен тутырды. Фавризә әби Аскадилова Тимершык авылының гади генә бер йортында тыйнак кына гомер кичерә. Шөкер, Аллаһы Тәгалә аңа яшенең олы булуына карамастан, камил акылында, зиһенендә, әле дә булса хәрәкәтләнер өчен көч дарманын да кызганмаган. Кул кушырып утырырга яратмаган әби кош-кортларын асрап, йорт-җирдәге эшләрен караштырып үзенә юаныч ала. Сүз дә юк, янында ярдәм итәрдәй балалары да бар, ләкин тынгысыз йөрәге аны утыртмый. Язмыш биргән сынауларын, кайгы хәсрәтләрен бәлки шулай
күңелен эшкә багышлап онытырга теләгәннән шулайдыр. Бөек Ватан сугышы башланганда 14 яшьлек яшүсмер кыз бала була ул. Эшләмәгән эшем калмады, аларны шотлап бетерсәң, шотка керә торган тавы. Урман кистем, багын тиядым. Любиянга барып, бер ай эшләп кайттым. Аннан Шәмәрдәнгә менеп, 1 ел язылып мендегәндә, янәсе паспорт алабыз да читкә китәбез. Паспорт алып читкә китә алмадык инде. 9 ел артелдә эшләдем. 14 яшьтән урман кистем. Землянкаларда, баракларда тордык, урман эчендә бер эш кыз җәйбе кыш йөрдек инде без хәйран. Аннан кешеләр истәделәр инде. Алар үлеп бетте, мин бер үзем калдым инде. Иптәшләрем үлеп бетте, минем яшьтәшләр дә юк инде. Бер үзем бөтенесенең гомерен миңа калдырган. Эшләмәгән эшем калмап булулар булып та йөрдем. Бригадир бар урынына да калып йөрдем. Эшләмәгән эшем калмады, язсаң бер китап булыр инде. Әтиләрдән 9-да, 10-да калганбыз инде без. Аннан нигә эзләрләргә авыр эшкә куярлар, көлтә бирергә, барабанга, ул барабан тагылыр. Теге тизрәк эшләнсен дип. Фавризә бит Тимершык авылында туа, шунда 5 класс белем ала. Гаиләдә 8 бала булалар. 5 туганы төрле авырулардан үлеп китә. Сеңлесе Үзбәкстан ягына чыгып китә. Бүгенге көндә дә аның турында бер хәбәр дә юк. Абыйсы Шархы Тимершык авылында төпләнә. Ул да вафат инде. 1953 елда Фавризә бит Тимершык авылының Әхмәт Захир исемле егете белән кавышып, гаилә коралар. 3 малай, 3 кызга гомер бирәләр, әмма 6 баласының 5-сен җирләп бала хәсрәтләрен дә кичергән ул. 45 ел гомер иткән гаилә терәге Әхмәт Захиры да 19 ел инде җир куенында. 40 ел тракторда эшләде. Бер күзе белән тракторда эшләгәндә күзенә тимер кереп, бер күзе чыкты. Аннан комбайнда эшләде, амбарда эшләде, тракторда эшләде, эшләмәгән эше калмады аның да. Күзі құрайып, аннары асма болып, шайтып кетіп барды, 19-шы еліне шықтағында өлгенде. Юбилярны тәбрикләп туган көнендә район, авыл җирлеге һәм хуҗалык җитәкчелеге килде. Изге теләкләрен, истәлек бүләкләрен Россия президентының котлау открыткасын тапшырды алар. Хәл-әхвәлен сорашып, матур гына гәп кордылар. Бергәләп фотосурәткә төштеләр. Фавризә би гомере буе эшләгән дә эшләгән. Озын гомерле булуында, әнә шулай гел хәрәкәттә булуыннан күрә. Колхозда эшләп хезмәт ветераны дигән данлы исем ала. Бөек җиңүнең юбилей медальләренә дә ия ул. Янәшәсендә бүген бердән-бер кызы Дамира, оныгы Данил һәм килене Ләйсән аның терәге. Дамира апа 2нче төркем инвалид, Данил белән Ләйсән хуҗалыкта төрле карауда хезмәт куялар. Шөкер 9 оныгы, 8 оныкчыгы, киленнәре, күршеләре аның өчен җан атып, гел хәлен белешеп, ярдәм итеп торалар. Бу аның иң зур бәхете. Мин бу йортка 31 ел инде килен булып төштем. Минем ирем, без тордык 26 ел ирем белән, иптәшем белән. Менә минем иптәшем үлгәннә уже 5нче ел. Без мине ул килгәч тә үз кызы кебек күрде, яратты. Мин дә аны бик яраттым. Без шуннан соң дус тату яшибез. Кайтам, ул да килгәли. Мәшә бергә яшибез инде. Хәлем беләм, кайтам. Балалар да кайта, оныклар да кайта инде. Шуңа күрә без аны тәбрик итәм 90 яшьлек юбилей белән. Аңа исәнлек, саулык телим. Әле яшәсен. Исән сау булсын. Шайтан кайтып йөрик. Безгә ул бик кадерле. Без инде монда үстек. Җәй көне бөтен каникулларны монда үткәрдек инде. Әби безнең бик әйбәт, бик зур рәхмәт яусын. Яшьле бала чагыбыз бик кызык үтте инде. Әби бик зур рәхмәт сиңа. Барсы өчен дә яшьлегебез өчен рәхмәт. Хәзердә менә балалар, үземнең балаларым бар инде. Бергә кайтып йөрергә монда бик яратабыз, бик сагынабыз. Бик еш кайтып булмаса дагы бик кайтырга тырышабыз инде. Бик монда безне гел каршы алалар инде. Әбиебез кайчан кайтасыз дип кенә звонитып тора инде. Әби синең 90 яшьлек юбилеең белән. Рәхмәт кызым. Сезгә дә шулай минем хәтле яшәсен. Сәламәтлек тагын 100 еллыгында шулай бергә үткәрергә насип булсын. Фәрүзә апа инде безнең авылыбызның, урамыбызның ак әби ул. Кирәк вакытта без аңа таянабыз.
Ул минем киңәшем дә, сердәшем дә, булышым да. Кирәк вакытта ул безне яклый да, саклый да, ачулана да белә. Фәйрүзә апа ул бик әйбәт кеше ул. Мин аның начар ягын берсен дә белмим. Ул бик күп авырлыклар кичерде инде. 4 баласын алып барып куйдык без аның. Хәзер дә ул тик тормый. Фәйрүзә апа ел сайын казын ала, шибиен ала. Әле ул миңа да керә, казда җылкыша, казынмәләремдә, шибиләремә дә җылкып бирә булышырга. Бүтән дә әйтә алмыйм. Мин менә кирәк вакытта пешән җыясы булганда да Фәйрүзә апа тырмасын күтәреп пешән җыярга керә инде ул безгә. Ул бик ярдәмчел, булыша, бик әйбәт ак әби ул безнең. Без аны бик яратабыз. Шушы форсаттан файдаланып, Фәйрүзә апаны үзебезнең семья исеменнән без аны шын күңелебездән 90 яшы юбилее белән шын күңелдән тәбрик итәбез. Аңа сәламәтлек, самый главный күңел тынычлыгы булсын, мул тормыш булсын. Менә шундагы балалары белән, оныклары белән, киленнәре белән һәм безнең белән бик матур итеп, алдагы гомерендә дә матур итеп яшәргә язсын Фәйрүзә апа, бергә яшәргә язсын. Канәгать Аллага шөкер, киленем дә әйбәт, малаем да әйбәт. Әйбәт Аллага шөкер, эш эшләгәнем юк хәзер. Өйрәткәләп йөрим инде белмәннәр. Элекке кеше бит ул тик тормый. Авызы да тик тормый аның. Үзе дә тик тормый. Өйрәтә. Никадәр авыр язмыш аны камчыласа да, Фавризә әбигә рухының көчле булуы сынарга ирек бирмәгән. Күңел керлеген саклый алган ул. Сәламәтлегенә дә зарланмый. Радио тыңлый, телевизордан яңалыклар белән танышып бара. Газетаны да яратып укый. Кул эшләренә дә оста диләр аның турында. Бер зур хыялы бар Фавризә әбинең. Менә шушы инде шактый искергән йорт җирен яңартасы иде. Үзе исән чагында барлык уңайлыгы булган матур үй салып, гомеренең бер өлешен шунда рәхәт итеп яшисе килә аның. Теләге Аллаһы Тәгаләнең амин дигән чагына туры килеп, тормышка ашса иде. Амин. Хәзер Мәгариф өлкәсеннән булган яңалыклар. Узган атнада Шәмәрдән лицейында Саба муниципаль районының яшь гражданнар форумы булып узды. Анда район мәктәпләреннән иң актив, үз фикерен курыкмыйча әйтә һәм яклый белә торган укучылар катнашты. Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. Яшь гражданнар форумы Татарстан Республикасы балалар оешмалары иҗтимагый оешмасы һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы тарафыннан гамәлгә куела. Моңа кадәр ул республика күләмендә булса, быел беренче тапкыр республика районнарында үткәрелә. Инициативалылык, активлык ягыннан Саба районы укучылары лидерлар рәтендә. Бу форум инде республика күләмендә торган форум. Менә безнең ачылышта әйтеп киттеләр. Форум үтә 6-нчы тапкыр дип. Безнең инде Совет детских организаций Республика Татарстан дигән оешма бар. Менә шу оешма 11 ел эшләү дәверендә үзенең 6-нчы форумын үткәрәләр. Безнең инде бу форумга регистрация нигезендә эләгеп булай. Монда инде безнең мәктәп укучылары, мәктәп балалары дип әйтергә кирәк. 650-дән артык регистрация үттеләр. Шул кеше арасыннан 50 кеше сайлап алып, менә бүгенге форумга чакырдык инде. Монда biz инде Саба районы республика күләм лидер булып торабыз. Шушы регистрация үткән кешеләр саны буенча аның хәтлек укучы балалар бер җирдә дә форумда катнашырга теләк белдермәгәннәр һәм регистрация үтмәгәннәр. Иң күбе бездә инде шундый балалардан теләк белдерелде. Яшь гражданнар форумы укучыларның иҗтимагый активлыгын арттыру, дәүләтнең һәм җәмәгатьчелекнең игътибарын балалар һәм яшьләр проблемаларына юнәлтү максатларын күздә тота. Көн дәвамында районыбызның иң актив укучылары төрле юнәлештәге секцияләрдә эшләде һәм һәрберсе буенча резолюциялар кабул ителде. Мәгариф, экология, бизнес, хукук, мәдәният һәм башкалар буенча алар үз фикерләрен якладылар һәм идеяләрне тәкъдим иттеләр. Мин наука и образование дигән фикердә катнаштым. Ул проблеманы обсуждать иткәндә минемчә образование буенча бик каты эшләр бара. Минемчә татар телен бетерергә тиеш түгел, чөнки ул безнең туган телебез. Мин бу форумда экология секциясендә эшләдем. Безгә күп сораулар бирделәр экология буенча һәм без шу сорауларга әйбәтләп тулысынча татарча җавап бирергә тиеш идек. Без җавап бирдек. Һәм шуңа күрә менән шушы күп балалардан бер-ике балаларның сайлап, шушы кешеләр алдында безгә чыгыш ясарга тәкъдим иттеләр. Һәм без чыгыш ясадык. Без идеяларыбызны үзебезнең әйтеп киттек. Мин үземнең дусларымнан сорадым. Алар миңа
менә шүп контейнерларын матурак иттереп ясарга, аны матур иттереп бизәргә өйрәттеләр. Мин 2 ел буе бизнес турында, бизнес белән кызыксынам. Мин үскәч бизнесмен булырга хыялланам. Шуңа күрә хәзер үземне бизнес белән шөгыльләнәм. Иранам. Бүгенге көндә интернет бик популяр булды. Шуңа күрә интернетта бу бизнесны үстерергә кирәк. Төрле каналлар алып барсаң була, чөнки яшь үсмерләр кызыксына моның белән һәм күбрәк кеше нитәргә кирәк привлекать. Хәзер интернет бик популяр, шуңа күрә бизнес идеяларны интернетта таратырга кирәк. Икенчедән, Саба районында төрле бизнесменнарны чакырырга кирәк. Алар балалар белән диалог алып бара һәм аларга советлар бирергә тиеш. Форум эшендә Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев катнашты һәм үз фикерләре белән дә уртаклашты. Саба районының төрле яклап үсеше буенча укучылар тәкъдим иткән идеяләр соңыннан кабул ителгән резолюциядә дә чагылыш тапты. Билгеле, аларны тормышка ашыруда җитәкчеләрнең дә ярдәме кирәк булачак. Менә 2012 елдан бирле инде мин лагерьларда вожатый булып эшлим. Һәм менә әйтәсем килә, поколение һаман үзгәрә бара. Алар үзгәргән саен без үзебез дә үзгәрәбез. Һәм менә ничек элек вакытта ничек эшләдек, шулай матур итеп хәзер дә эшлибез. Алар сүздә бик энергичный, бик акыллы хәзерге яшьләр, как говорится на русском, в ногу со временем идут. Шуңа күрә алар белән эшләргә безгә әз генә авырак дип әйтим инде. Икенче яктан караганда җиңел дә кебек инде менә. Минем уйламыйча форумда балалар бик әйбәт чыгыш ясады, үзләренең фикерләрен алар безгә тапшырдылар, бик кызыклы идеялар булды алардан. Һәм инде менә без дә үзебез өчен аларны отмечайттык, үзебез дә шуларны реализовать итәргә, балаларга ярдәм итәрбез дип уйлыйбыз. Казан шәһәреннән килгән балалар оешмалары вәкилләре көн дәвамында район укучылары белән эшләде. Аларның эшчәнлегенә юнәлеш бирде, фикерләрен якларга өйрәтте. Бер-берең белән фикерләшеп эшләү күнекмәләре дә ныгытылды. Балалар да, кураторлар да үзара эшчәнлектән канәгать калдылар. Ну и, конечно, ваши ребята Сабинского района, они всегда отличаются тем, что они, наверное, самые яркие, инициативные, активные, талантливые, творческие, и действительно они вот самые воспитанные в первую очередь. С ними очень всегда приятно работать, и ту резолюцию, которую сегодня дети составили, она, конечно, уникальна. Она уникальна своими идеями, проектами, предложениями. Поэтому очень надеемся, что администрация, исполнительный комитет и глава, конечно, поддержат проекты детей, и обязательно резолюция будет реализована. Форумның пленар өлешендә иң актив укучыларга, балалар оешмалары эшчәнлеген үстерүгә зур өлеш кертүчеләргә дипломнар, рәхмәт хатлары тапшырылды. Иң әһәмиятлесе районда үз гражданлык позицияләре булган лидерларның үсеп килүе. Шушы көннәрдә балалар иҗат үзәгендә кыюлар, көчлеләр, җитезләр дип исемләнгән интеллектуаль спорт ярышы үткәрелде. Укучылар төрле юнәлештәге 10 станциядә көч сынашты. Кыюлар, көчлеләр, җитезләр спорт интеллектуаль ярышы быел 7-нче тапкыр үткәрелде. Моңа кадәр уенны балалар иҗат үзәге педагоглары оештырса, соңгы 2 елда район балалар думасы активистлары оештыру эшләренә җәлеп ителгән. Бүгенге спорт интеллектуаль бәйгебез безнең атала кыюлар, көчлеләр, җитезләр дип. Бу безнең 7-нче ел рәткә үткәрелгән 2010 елдан бирле. Монда катнашалар 5-нче, 6-нчы, 7-нче сыйныф укучылары. Монда без шулай ук сынайбыз буларны спорт ягыннан да, укучыларны, актив укучыларны һәм интеллектуаль яктан да. Барлыгы быелны катнаша 12 команда, 22 мәктәптән райондагы. Һәм һәрбер командадан 4 укучы тәкъдим ителә. Алар 2 командага берләшеп инде 8 укучы булып, төрле маршрут биремнәрен узалар. Быелгысы бәйгегә без куйдык 10 маршрут бирем. Һәм әлеге маршрут биремнәрне без эшлибез район балалар думасы активистлары белән берлектә. Дөресен әйткәндә, без моны күп еллык тәҗрибәгә таянып эшлибез буларны. Бер елны мәсәлән без спорт ягына күбрәк басым ясыйбыз, икенче елны инде күбрәк басым ясыйбыз интеллектуаль якка. Укучыларга бик ташый, һәрберсе дә шат күңелләр белән рәхмәт әйтәләр килеп. Иң күңеллесе менә безнең акт залында бара бит инде спорт интеллектуаль бәйгесе, спорт эстафетасы дип атала. Һәм шулай ук биомарафоны бар безнең, угадай песню дигән менә булар. Менә мультфильмнар буенча аерым, как раз 5-нче, 6-нчы, 7-нче классларга бит инде кагыла торган иң ошый торган бәйгеләр шушы дип уйлыйм. Һәм менә яңа хәрәкәт керде безнең Российское движение школьников дигән. Моның буенча да балалар бик актив эш алып баралар. Президентыбыз Владимир Владимирович Путинның указы белән 2015 елның октябрендә төзелгән хәрәкәт бу. Бу
безнең Россия күләмендә бара торган хәрәкәт. Һәрбер мәктәптән, менә һәрбер түгел, 4 мәктәп бар безнең пилот булган безнең районда. Ул Шәмәрдән лицее, Саба гимназиясе, һәм Лесхоз орта мәктәбе, һәм Килдебәк орта мәктәпләре. Булардан һәр мәктәптән 10 укучы шушы Рәсәй балалар хәрәкәтенең төрле конкурсларында, төрле бәйгеләрендә, акцияларында катнашалар, көч сынашалар һәм республика күләмендә безнең райондан яклыйлар. Акатлар залына җыелган мәктәп командалары башта үзара таныштылар. Аннары 2 мәктәп укучыларын берләштереп барлыкка килгән командалар маршрут кагазлары алдылар. Һәр станцияда билгеле бер юнәлештәге биремнәр әзерләнгән иде. Уку, сәнгать, спортны яратканнар бер генә станциядә да сынатмады. Бик ошады. Биргә дә яртабыз, бу марафон бик җиңел булды. Бию марафоны ошадымы соң? Бию марафонында ошады. Район балалар думасы активистлары биремне үтәгән командаларның маршрут кагазларына балларны куя бардылар һәм аларның үз эшләренә бик җаваплы караулары күренеп торды. Хәер, төрле чараларда катнашу, гел хәрәкәттә эзләнүдә булу алар өчен инде яшәү рәвешенә әйләнгән. Слетларга йөрим, менә әле күптән түгел генә 4-нче слетка барып кайттым. Анда Эрдыша һәм СНТның слеты үтте. Минем станциям 2 этаптан торачак. Беренче этап бу менә шу Эрдыша, СНТ, Сәләт, шушыларның эмблемаларын пазл төзергә. Эмблемаларыннан име. Икенче этап бу интеллектуальный беренче сораулар биреп аларга җавап бирергә кирәк булачак. Уен барышында 2 мәктәп укучыларыннан торган командаларның бердәм килешеп эшләве үз нәтиҗәсен бирде. Сатыш урта һәм Сабаның сәләтле балалар мәктәбе командасы бердәмлеге белән аерылып торды. Без җиңгәнче Сатыш мәктәбе белән бергә уйнаячакбыз. Нәтиҗәдә Сатыш һәм сәләтле балалар мәктәбе командасы беренче урынны яулады. Икенчедә Саба гимназиясе һәм Шәмәрдән лицее командасы. Өченчедә Иштуган һәм Явлаштау мәктәпләре командасы. Алдагы сюжет реклама хокукында. Россия Федерациясы территориясында бушлай медицина хезмәтеннән файдалану өчен пациент теге яки бу медицина учреждениесында иминиятләштерү полисын күрсәтергә тиеш. Полис булмаган яки аның яраклылык вакыты чыккан очракта авыру ашыгыч медицина ярдәменә генә өмет итә ала. Медицина иминиятләштерү полисыннан файдаланучы тагын нәрсә турында белергә тиеш. Бу хакта безгә Акбарс иминият төркеменең Саба филиалы директоры Рафаэль Гумаров сөйләр. Паспорт кебу медицина полисы һәр вакыт үзең белән йөрергә тиеш. Полис хуҗасы пациент хукукларын дигән понятиене белергә тиеш. Ул рәсми рәвештә теркәлгән кагыйдәләр һәм шул нигездә медицина учреждениеләре үзләренә беркетелгән пациентларны кабул итәргә тиеш. Әгәр дә инде ул кагыйдәләр бозыла икән, пациентлар безгә мөрәҗәгать итәләр. Шулай ук тәүлек буе эшли торган телефон бесплатный горячий линияга шалтыраталар. Шулай ук районыбызда яшәүче халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Күбегез бүгенге көндә 2011 елның 1 маена хәтлек алыштырган менә шушындый иске рәвештә полислар белән файдалана. Бу полисларны срочно алыштырырга кирәк, менә шушындый электронный вариант. Чөнки медицина учреждениеларына мөрәҗәгать иткәндә проблемалар килеп чыгарга мөмкин. Андый проблемалар килеп чыкмас өчен тизрәк безгә килүегезне сорыйм сездән. Акбарс иминият төркеме хәзер районыбызда яшәүчеләр өчен ОК доктор дип исемләнгән телевизион медицина сервисында тәкъдим итә. Бөтен республика буенча соралучы бу яңа төр хезмәт табиб белән көндәлек элемтәдә булуына, билгеле бер табиб белгечләр белән аралаша алу мөмкинлеген тәэмин итә. Телефон аша яки видео аралашу ярдәмендә пациент шикләнмәгән күләмдә табиб киңәшләрен, консультацияләр ала ала. ОК доктор телевизион медицина хезмәте гади дә уңайлы да. Мин тәҗрибәле табиб буларак ОК доктор медицина хезмәтен үзенчәлекле, уникаль һәм һәр кешегә дә кирәкле хезмәт дип атасым килә. Һәр районда яшәгән һәрбер кеше үзенә кирәкле табибка язылып, сәламәтлегенә кагылышлы проблемаларны хәл итәргә кирәкле консультациялар алырга мөмкин. Бу бик тә уңайлы. Еш кына авыру кешегә ниндидер бер гади генә мәсьәләне хәл итер өчен дә үзәк шифаханәгә үзенең табибына барырга туры килә. Әлбәттә инде язылган, язылу вакыты, чират тору, кайтырга, китергә сарыф ителгән вакытны исәпкә алганда, ОК доктор телемедицина хезмәте кулайрак вариант булып чыга. Идән чыкмый гына телефоннан яисә видео элемтә ярдәмендә табиб белән аралашып була. Бу сезгә нинди анализлар бирергә кирәк, нинди тикшеренүләр узарга кирәклеге турында үзенең күрсәтмәләрен бирәчәк. ОК доктор медицина хезмәте тиздә, уңайлы да. Мин моны бөтен кешегә киңәш итәм.
Окей, доктор, заман медицинаның бүгінгісі һәм киләчәге. Акбарс имения төркеме Татарстан Республикасында бу проектны беренче булып тормышка ашырганга бик бәхетле. Шулай ук әйтәсе килә, районыбыздагы эшмәкәрләргә, малый һәм средний бизнеста эшләүчеләргә АБС бизнес дигән яңа страховой продукт барлыкка килде. Якыннарыгызны саклагыз, безгә килегез. Сәламәтлек һәм милкәтегезне саклауда без сезгә булышырбыз. Окей, доктор сервисы түләүле хезмәт, аның өчен 1 елга абонемент сатып алырга мөмкин. Бүгенгә әзерләнгән яңалык хәбәрләр менә шулар, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.